إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча улуглауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен: Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен: Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса үзенең гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны беркем дә бүтән туры юлга чыгара алмас. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә үзенең рәхмәте белән кемне дә булса хак юлга чыгарса, аны бүтән беркем дә адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "Эй иман китергән, эй кешеләр, сезләрне Аллаһ бер кешедән яратты. Аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән шул Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Аллаһ ачуыннан һәм туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз. Дөреслекте Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр." Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз барыбызны да тәкъвалыкка чакыра. Чөнки тәкъвалык ул бәхетнең нигезе. Бу дөньяда һәм ахирәттә дә уңышка ирешүнең туры юлы булып тора, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Аллаһ Раббыбыз безгә, иман ияләренә, мөселманнарга иң зур сыйфат, иң улуг сыйфат Аллаһ динендә истиқамәтле булуны безгә тәкъдир кылды. Истиқамәт, ягъни туры юлга чыкканнан соң туры юлда синең дәвамлы булуың, адашмавың, ян-якка китмәвең, Аллаһ юлы белән баруың. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля үзенең пәйгамбәренә, Аллаһның аңа салават шәрифләре булсын, шулай ук истиқамәттә булуны әмер итте. Һәм аның белән бергә иман ияләренең дә пәйгамбәргә ияреп истиқамәтле булуларын Аллаһ Раббыбыз таләп итте. Һәм аларның туры юлда булып, хакыйкатьле, хаклыклы юлда булуны Аллаһ безгә әмер итте. Һәм бүгенге көндә кызганыч, фитнәләр арткандан арта бара. Кешене адаштыра торган, кешегә ялтыравык булынып күренә торган төрле шайтанның эшләре алар киң таралган. Һәм шуңа күрә нинди генә замана җитмәсен, без тагын да ныграк Аллаһ юлына, истиқамәткә ябышырга тиешбез. Аллаһ Раббыбыз Худ сүрәсендә әйтә: "Фастaqim кама умирта ва ман таба ма'ак." Эй Мухаммад, туры юлда син ныклы бул. Һәм синең белән бергә тәүбә кылучылар да туры юлда булсыннар дип әйтә.
Туры юлга чыктың икән, иман китердең икән, шул иман юлыңа ябышып яшә дип әйттеләр. Икенче бер аятында Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Фастaqиму илейхи вастагфирух". Аллаһ Тәгалә әйтте: "Аңа, ягъни Аллаһка туры юл белән барыгыз һәм аннан гафу итүне, ярлыкауны сорагыз" дип әйтте Аллаһ Фуссилат сүрәсе 6-нчы аят. Һәм истиқаматлы юл, туры юл, ул юлда булган иман ияләренә Аллаһ Тәгалә зур әҗр савапларын да вәгъдә итте. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннәлләзина қалу раббуналлаһу thumma истақаму". Кемнәр ди? Аллаһ Тәгалә безнең Раббыбыз Аллаһ дип әйттеләр һәм аннан соң туры юл белән бардылар. Адашмадылар, ян-якка китмәделәр. Аллаһ юлына ябышып яшәделәр. Аларга нәрсә була? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Татаназзалу алейхимул малаика алла тахафу ва ла tahzanu ва абширу бил джаннати аллати кунтум ту'адун". Ул кешеләргә ди фәрештәләр иңәрләр дип әйтә. Һәм әйтерләр: "Курыкмагыз һәм кайгырмагыз" дип әйтә. Истиқаматлы булуның иң беренче әҗере, иң беренче бүләге ул кешеләрдән Аллаһ Тәгалә куркуны бетерә. Кайгыны бетерә. Нәрсә генә очрамасын, тормышта нинди генә вакыйгалар булмасын, алар бу вакыйгаларны үтәргә ничек икәнлеген беләләр. Алар Аллаһ Тәгаләдән ничек сорауны, Аллаһ Тәгаләгә ялваруны беләләр. Һәм шуңа күрә алар йөрәкләрендә курку һәм кайгы хисләре юктыр. Һәм фәрештәләр әйтерләр: "Курыкмагыз һәм кайгырмагыз. Аллаһның вәгъдә ителгән җәннәтенә сөенегез" дип әйтә. Без сезнең якын ярдәмчеләр һәм сакчылар бу дөньяда һәм ахирәттә дә. Һәм анда, ягъни ахирәттә сезнең җаннарыгыз теләгән бар нәрсә әзерләнеп куелгандыр. Һәм сезгә һәр сораган соравыгыз әзерләнгәндер дип әйтерләр ушбу фәрештәләр. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз истиқамәттә булган, туры юлда дәвамлы булган, фитнәләргә, төрле шайтанның адаштыруларына күз салмаган иман ияләренә куркуны бетерермен ди, кайгыны бетерермен ди, һәм нигъмәтләр һәм бәхет шатлыклар әзерләнгән дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә Аллаһ юлында ныклы булган кешеләргә. Һәм газиз кардәшләрем, истиқамәтнең хакыйкате, чынбарлыгы адәм баласының иман белән Аллаһ динендә дәвамлы булуы, Аллаһ юлы белән туры баруы, ян-якка карамыйча, фитнәләргә күз салмыйча, ныклы дәвам итеп баруы. Һәм аның мәсьәләсе, мөхтәрәм җәмәгать, истиқамәтле булуның ул безнең гамәлләребезгә кагыла. Ул безнең сүзләребезгә кагыла. Ул безнең турышларыбызга кагыла. Һәммәсе дә безнең әйткән сүзләребез, безнең эшләгән эшләребез, безнең турышларыбыз Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен булырга тиеш. Менә шул вакытта була истиқамәт. Һәм сүзләрең дә, эшләгән изге эшләрең дә, без әйтмим, мин хәзер әйтмим, тормыштагы гадәти эшләр турында, гыйбадәт турында, изге гамәлләр турында. Алар һәммәсе дә Аллаһ ризалыгы өчен башкарылырга тиешләр һәм ихласлы рәвештә үтәлергә тиешләр. Ягъни, эшләгәндә Аллаһ исеме белән башлыйсың һәм Аллаһтан ярдәм сорыйсың, аңа гына таянасың һәм башкарганда да Аллаһ Раббыбыздан гына тәүфиq, һидаят сорыйсың. Шулай ук Аллаһ кушканча гыйбадәт башкарасың. Аллаһ Раббыбыз кушмаган гыйбадәттә бер бәрәкәт юк. Аллаһ Раббыбыз өйрәтмәгән, моңа күрсәтмәгән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям моны ярамый дип әйткән эшләрдә бер бәрәкәт, бер хәерлелек тә юктыр, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә аның илчесе, Аллаһ илчесенең шәригатенә әмер ителгән рәвештә гыйбадәт башкарылырга тиеш. Менә шул була хакыйкатьнең чынбарлыгы һәм истиқамәтнең хакыйкате һәм чынбарлыгы. Менә шул вакытта, әгәр дә менә шулай башкарсак, безнең Аллаһ Тәгаләнең әҗр савапларына үмитебез булыр һәм инде иншаллаһ Аллаһ Раббыбыз да безгә насип итәр.
Галимнәр әйтәләр, истиқаматның бар асыллары, бар нигезләре ди. Ягъни истиқаматта булу, туры юлда булу, ул берничә әйбер өстенә төзелгән ди. Һәм шуларның беренчесе ул кешенең йөрәге, калбе, күңеле, ичке дөньясы Аллаһ әмренә буйсынуы. Аллаһтан куркуы һәм Аллаһ аны күзәтә дип тоюы. Менә шул вакытта фарызларны үтәгәндә саклауы менә шул истиқаматның нигезе була. Кызганыч, кайсы бер вакытта ишетергә туры килә, күрергә туры килә, кайсы бер кардәшләр, алар мәчеттә бер төрле гыйбадат кылалар, үтиләр, башкаралар, ләкин мәчеттән чыгуы була, аның хәтта сөйләшкән сүзләре дә үзгәрә тамаман. Әгәр дә мәчеттә бисмилла, машалла, альхамдулилла булса, урамга чыгуга авызында җыен шакшы сүзләр җыелырга мөмкин. Мәчеттә әгәр дә брат, машалла, бер-берсенә юл бирә, бер-берсенә ярдәм итәргә ашыкса, урамга чыкса, ул бер вахши кебек, йырткыч кебек, бүтән кешене төрле якка тармар итәргә әзер булып тора. Менә бу җәмәгать нәрсәне күрсәтә? Димәк, аның йөрәге, димәк, Аллаһ Раббыбызның бүтән җирдә дә аны күзәтүен тоймый дигән сүз. Аллаһ Тәгалә безне мәчеттә генә күзәтми. Аллаһ Тәгалә безне машинада йөргәндә күзәтә. Аллаһ Тәгалә безне йортыбызга кайткач күзәтә. Аллаһ Тәгалә безне хәтта беркем дә белмәгән, беркем дә күрмәгән, хатын да, балалар да күрмәгән җирдә дә Аллаһ Тәгалә безне күзәтә. Һәм истиқаматлы булган кеше ул менә шушы тоюны йөрәге белән менә шушы Аллаһ Тәгаләнең күзәтүен тоя торган йөрәк булырга тиеш. Кайда гына булмасын, кайда гына китмәсен. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, кешенең йөрәге, кешенең күңеле, ичке дөньясы әгәр дә изге булса, аның изгелеге бүтән тәнгә чыга. Әгәр дә эштә бузыклык булса, ул барыбер гамәлдә күренәчәк. Ул барыбер сүзләрдә, авызда күренәчәк, ул барыбер чыгачак. Чөнки кешенең йөрәге, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям аны әмир дип атады. Тәннең башлыгы, тәннең падишаһы, короле. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: тәндә бер ит кисәге бар ди. Әгәр дә ул төзәлсә, сау-сәламәт булса, калган тән әгъзалары да сау-сәламәт түзек булырлар ди. Әгәр алар бозылса, ширләсә, тәндә бозык, ширләгән хәлгә килер ди, ул ит кисәге йөрәк дип әйтә. Һәм шуңа күрә һәрберебез уйларга тиешбез. Менә нигә мин кайсы бер вакытларда шушындый эшне эшлим, начар эшне эшлим? Нигә мин кайсы бер вакытта шушындый бузык сүзләрне әйтәм? Нигә мин кайсы бер вакытта менә шушындый гамәлләрне кылам дип үзебездән сорау алырга тиешбез. Минем йөрәгем чиста микән? Минем йөрәгем изге микән? Минем йөрәгем сау-сәламәт микән? Һәм шуңа күрә әлбәттә, әгәр дә мондый сорау килеп туа икән, әлбәттә үзебез өстебездә эшләргә тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм йөрәк калептән соң истиқамәткә иң лаеклы булган әгъза ул кешенең теле булып тора. Телебезне сакласак, телебезне әгәр дә шикләсәк, һәм аны гөнаһлы сүзләрдән сакласак, ул вакытта истиқамәткә иң лаеклы булган әгъза менә шушы тел булып тора. Иң мөһим булган әйбер булып тора. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: әгәр адәм баласы иртә белән торса ди, аның бүтән тән әгъзалары телгә әйтерләр: безнең хакыбыз өчен Аллаһтан курык дип әйтә. Әгәр дә син истиқамәтле булсаң, без барыбыз да истиқамәтле булырбыз, туры юлда ныклы булырбыз. Әгәр дә син бозылсаң, барчабыз да бозылыр дип әйтәләр тән әгъзалары. Һәм ул чынлап та шулай, мөхтәрәм җәмәгать. Чөнки кешенең эшләгән гөнаһларының күпчелеге тел белән эшләнә. Кул белән дә түгел, акча белән дә түгел, тел белән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: кем миңа ике әгъзасын саклыйм дип вәгъдә бирсә ди, мин аңа җәннәтне вәгъдә итәм дип әйтә. Аның җенес әгъзаларын әгәр дә зинадан сакласа һәм тел гөнаһларыннан сакласа, ул кешегә җәннәткә керү җиңел булачак. Һәм менә шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, бу хадистә дә бүтән тән әгъзалары сорарлар телдән ди. Безне харап итә күрмә зинһар.
Безне менә шушы ниләрдән, бәләләрдән сакла, истиқамәттә бул. Син яхшы булсаң, без яхшы булырбыз. Сиңа начар булса, син ахыр чиктә Аллаһның газабына килсәң, без бөтенебез синең артыңнан шул газапка юлыгырбыз, дип әйтәләр мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә кешенең, мөэминнең үз-үзе белән көрәшүе һәм Аллаһ юлында истиқамәтле булуы һәм шул халәтне саклауы һәр эшендә ихласлы булуы тиешледер, мөхтәрәм җәмәгать. Әйе, рәхәт түгел. Гомерең буена син теләгән эшләр генә булмас. Син теләгән вакыйгалар гына итмәс. Әйме, төрле вакыйгалар булыр. Араларында бәлки сынаулары да булыр, араларында бәлки авыр хәлләр дә булыр, ләкин синең тормышыңның максаты, тормышың һәм тормышыңның ахыры Аллаһ Раббыбыз риза булган хәлдә үтәргә тиештер, мөхтәрәм җәмәгать. Шуның белән әйтеп узарга кирәк, Адәм баласы ул фәрештә түгел. Адәм баласы анасыннан яңа туган сабый бала вакытында гына ул бер гөнаһсыз була, бер хатасыз була. Балиглыкка ирешкәнче ул хаталанса да, аның гөнаһлары язылмый. Ләкин әгәр дә балиглыкка ирешсә, аның гөнаһлары, хаталары языла башлый. Һәм Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям безгә әйтә: һәр бер адәм баласы хаталанучы. Ләкин хаталанучылар арасында иң хәерле булганнары тәүбә кылучылары дип әйтә. Һәм шуңа күрә белик, мөхтәрәм җәмәгать, камиллек сыйфаты, абсолютное благо ул бары тик Аллаһка гына хастыр. Бары тик Раббыбызның гына бер генә кимчелеге юктыр, мөхтәрәм җәмәгать. Әмма аның мәхлуклары, кешелек дөньясы, җиннәр дөньясы, алар хаталаналар. Аларның гөнаһлары була, аларның хаталары була. Тормышына бер генә тапкыр булса да, ул абына, ул йыгыла. Ләкин шул йыгылу булса да, без, мөхтәрәм җәмәгать, Раббыбызга истиқамәтле булырга, ашыгырга тиешбез һәм Раббыбыздан тәүбә сорап, хаталарыбыз өчен ярлыкауны, хаталарыбызны бетерүне сорарга тиешбез. Һәм кире бүтән шул хатага кайтырга тиеш түгелбез. Һәм шуңа күрә алдан үтеп куйган укыган аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Аллаһка туры юл белән барыгыз ди, һәм аннан гафу итүне, ярлыкауны сорагыз дип әйтә. Ягъни син бүтән тырышлыгыңны куй, изгелеккә омтыл, туры юл белән бар, туры юлда ныклы бул, һәм шуның белән бер рәттән Аллаһ Тәгаләдән тәүбә истигъфар кыл, тәүбә сора. Һәм эшләреңне гафу кылудан сора дип әйтелә. Һәм Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: туры юлда булыгыз, ләкин аны башкарып бетерә алмассыз дип әйтә. Ягъни 100% идеаль рәвештә була алмас ди. Ләкин белегез, изгелекләр арасында сезнең иң хәерле гамәлегез ул намаздыр дип әйтә. Һәм һәр даим тәһарәтле булырга бары тик мөэмин генә ашыгадыр дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәребез безне кисәтә: тырышсаң да булдыра алмассың син камил булырга, 100%лы булырга, ләкин шушы хаталарыңны нәрсә белән сөртергә ашык? Намаз белән. Чөнки намаз, мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребез аны йорт кырыенда агучы чип-чиста елга белән чагыштыра. Көн сайын 5 тапкыр шул елгага кереп, җуынсаң, куенсаң, тәнеңдә берәр пычрак каламы дип әйтә Пәйгамбәребез. Сахабалар әйттеләр: юк ди. Менә шулай дип намаз да кешенең хаталарын, кешенең гөнаһларын сөртер дип әйтә. Һәм намаз сәбәпле сиңа истиқамәттә, туры юлда бару җиңел булыр дип әйтә. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безне нәрсәгә чакыра? Һәр вакыт тәһарәтеңне сакла дип әйтә. Тәһарәтеңне сакла, сабыр итеп бәдрәфкә кермичә йөрмә дип әйтми, ләкин бәдрәфкә керсәң дә тәһарәтеңне яңартып тор. Тәһарәтле һәр вакытта бул, чөнки бу мөэминнең сыйфаты дип әйтә. Мөэмин генә һәр вакыт тәһарәтле булырга, ашыга дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Әлбәттә бу фарыз түгел. Әлбәттә бу обязательный түгел, ләкин моңа омтылырга кирәк. Һәм Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "Истаину бис-сабри вас-салah". Сабырлыкта һәм намазда ярдәм эзләгез дип әйтә. Үзегезгә бер терәк табыгыз дип әйтә.
Чөнки сабырлык белән һәм намазыгыз белән Аллаһ Тәгалә сезгә нәфселәрегезгә каршы көрәшергә ярдәм итер. Истиқамәттә туры булырга һәм хак юлда ныклы булырга Аллаһ Тәгалә безгә шул вакытта ярдәм күрсәтер, Аллаһ насип итсә. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, дугаларыбызда да, үзебез өчен сораганда да, туганнарыбыз, гаиләләребез, дусларыбыз өчен сораганда да, я Раббым, безне, үземне һәм башкаларны һидаятькә күндер һәм туры юлда һидаяттә безне ныклы кыл дип сорарга кирәк. Чөнки кеше иманга килүе әле ул бер хәл, һәм шул иман юлында аның ныклы булуы, аска төшмичә, әйме, дәвамлы булуы менә шул бездән таләп ителә һәм менә без менә моның өчен Аллаһ Раббыбыздан инде сорап тырышырга тиешбез. Аллаһ Раббыбыз йөрәкләребезне, гамәлләребезне истиқамәтле кылса иде, ниятләребез ихласлы булса иде, һәм изге булса иде, һәм бузык эшләрдән гамәлләребезне Аллаһ Раббыбыз безне сакласа иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.